Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Чаллыда коронавирус белән авыручылар саны 600-дән артты. Ялларда статистика ничек үзгәргән? Коронавирус белән авырып терелүчеләрнең плазмасы кирәк. Бөтен дөнья кан доноры көнендә уңышлар һәм проблемалар белән уртаклаштылар. Күп фатирлы йортларда урнашкан алкомаркетлар ябылырга мөмкин. Әлеге проблема дәүләт советында каралды. Узган тәүлектә Татарстанда COVID-19 белән зарарлануның 44 яңа очрагы ачыкланган дип хәбәр итә коронавируска каршы көрәш буенча республика штабы. Республикада коронавирус белән авыру очракларының гомуми саны 3958-га җитте. Чаллыда авыручылар саны 12-гә артты. Шулай итеп, 15 июньгә коронавирус юктыру очраклары шәһәребездә 631-не тәшкил итә. 15 июньнән республиканың күп функцияле үзәкләре гадәти режимда эшли башлады. Татарстанлылар элеккеге кебек үк 251 хезмәт алырга мөмкин. 13 апрельдән 11 июньгә кадәр белгечләр электрон рәвештә алу мөмкинлеге булмаган 100-дән артык хезмәт күрсәтте. Анда тере чират буенча да, алдан язылу буенча да килергә ярый. Алдан Татарстан дәүләт хезмәтләре порталы яки кол үзәк 8843 222 06 20 номеры буенча язылырга мөмкин. Пандемия белән бәйле рәвештә үзәккә медицина битлегеннән башка керергә ярамый. Шулай кулларны антисептик белән эшкәртергә кирәк булачак. Перчаткалар кияргә киңәш ителә. Бинада дистанцияны саклауда таләп ителәчәк. Татарстан дәүләт советы утырышында алкоголле продукция сату тәртибен җайга салу турындагы законнардагы үзгәрешләр каралды. Депутатлар күп фатирлы йортларда хәмер белән сәүдә итү өлкәсендә чикләүләр турында фикер алышты. Бу мәсьәлә Чаллы халкы арасында күптән кискен тора. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Закон проекты белән сату залының мәйданы 50 квадрат метрдан ким булган күп фатирлы йортларда урнашкан җәмәгать туклану нукталарында хәмер сатуны тыярга тәкъдим ителә. Поскольку в настоящее время мы не можем ограничить деятельность объектов общепита в многоквартирных домах по типам предприятий, не вступая в противоречие федеральным законодательством, законопроектом предлагается ограничить их по площади зала обслуживания. Мәйдан буенча чикләү коронавирус пандемиясына каршы көрәш чараларын исәпкә ала дип билгеләп үтте Ринат Гайзатуллин. Агымдагы елның 1 июненә Чаллыда торак йортларның беренче катларында һәм алар янәшәсендәге территорияләрдә 250 предприятие эшли. Шуларның 150-се хәмер сату белән мәшгуль. Мондый предприятиеләр эшенә шәһәр администрациясына халыктан даими рәвештә шикаятьләр килә. Наблюдается рост числа преступлений в состоянии алкогольного опьянения за 1 год на 18,7%. Происходит увеличение сообщений и заявлений о происшествиях на данных объектах. Так, по итогам 5 месяцев 2020 года поступило 292 сообщения, что в 3 раза превышает показатели прошлого года. Чаллы мэры Наил Мәхдиев Республика дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга хат юллады. Ул анда мондый объектларның күп фатирлы йортларда урнаштыруны чикләү өчен законны тулы тыюга кадәр тулыландырырга тәкъдим итте. Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бу мәсьәлә буенча эшче төркем төзү кирәклеге белән килешеп, закон проектын беренче укылышта кабул итәргә тәкъдим итте. Эльвина Андрова, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема берчесе шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8995 982 3108 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Он 4 июнь бөтен дөнья кан доноры көне. Ул дәвалау өчен дә ашыгыч медицина ярдәме өчен дә бик кирәк. Кан үлем яңаган авырулар, шулай катлаулы медицина процедуралар үткәрү өчен дә кулланыла. Шәһәрдәшләребез әлеге чарага актив кушылдылар. Поздравляем. Спасибо. Стали почетным донором. Спасибо большое. Александр Фоминых кон үзәгенә беренче тапкыр 8 ел элек килгән. Гемоглобины югары булгач, табиб хәлен яхшырту өчен аны кан бирүгә җибәргән. Хәзер шәһәрдәшебез үзәккә елына 5-6 мәртәбә йөри. У меня, значит, тесть уже почетный донор. В принципе, в свое время я, конечно, его тоже послушал, что он тоже сдавал кровь.
Шолы кон үзәгендә 2666 мактаулы донор исәпләнә. Һәркемнең үз тарихы бар. Берничә ел элек Татьяна Шутованың гаиләсендә фаҗига булган. Ул ирен югалткан. Шул вакыттан бирле шәһәрдәшебез кеше гомерләрен саклап калуда ярдәм итә. Иногда завидовала в поликлинике. Люди приходят там, вот говорят, я почетный донор. И мне прям как-то хотелось тоже стать обязательно почетным донором. Первый как-то раз было немножко страшно, а потом просто вот сдаешь кровь, да и как будто на крыльях вылетаешь. ВИЧ, гепатит Б һәм С кебек авырулар булмаган балик кеше генә донор булырга мөмкин. Ул кан тапшырганчы тикшерү узарга, ягъни үзенең кан төркемен һәм резус факторын билгеләргә тиеш. Бүген эпидситуация белән бәйле рәвештә кан үзәгенә COVID-19дан сәламәтләнгән кешеләрнең плазмасы кирәк. Бүгенге көндә бөтен медицина бүлекләрендә авырлык, бу инфекция аркасында башын инфекция башланганда бездә дә сизелде ул авырлыклар, донорлар саны бик кимеде, 2 тапкыр дәргә була. Без чыктык учреждениеларга, предприятиеларга, больницаларның баш табибларына бар кешедә дөрес аңлады. Үзәкнең нормаль эшләве өчен донорлар сыйфатында шәһәр халкының кимендә 10% таләп ителә. Белгечләр билгеләп үткәнчә, бу процент арта, ләкин кан элеккечә кирәк. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Тулкынландыргыч көн Шолы мәктәпләре чыгарылыш сыйныф укучыларына аттестатлар бирә башлады. Пандемия белән бәйле катгый чикләүләр аркасында быел бу чара тантаналы рәвештә үтми. Безнең төшерү төркеме 2нче гимназиядә булып кайтты. Кадерле балалар, сезне чын күңелдән 9нчы сыйныфны төгәлләүегез белән тәбрик итәбез. Яхшы билгеләрне генә бетердегез. Алга таба да уңышлар телибез һәм менә шушы гимназиядә алган белемнәрегез, тәрбияләрегез алга таба да сезгә уңышларына китерсен. Сәхнәгә чыгып классташларыңа һәм яраткан укытучыларыңа рәхмәт әйтү быел мөмкин түгел. Соңгы кыңгырау онлайн режимда узды. Аттестатларны бирү директор кабинетында үтә. Быел инде аттестатларны бирү шушы санитар нормаларны саклап үткәрелә. Иң беренче чиратта балалар мәктәпкә килгәндә алар перчатка, маскалар киеп киләләр. Без аларны кечкенә группалар белән чакырдык. Һәм инде аттестатларны биргән вакытта без аларга дистанцияны саклап аттестатларны аларга тапшырдык. Әмма эпидемиологик ситуацияга карамастан чыгарылыш сыйныф укучылары символик тасмалар һәм мәктәп формасы кигән, яраткан укытучыларына чәчкәләр алып килгән. Чөнки алар өчен бу тормыштагы иң зур вакыйгаларның берсе. Соңгы кыңгырау булмаган өчен аттестат алуыбыз уңайсыз, ләкин мин үземнең аттестатымны алдым һәм мин бик канәгать. Аттестат алу бәйрәм рухында үтмәде, ләкин мин бу мәктәптә аттестатны алуыма бик шат. Үземнең классташларым белән очраштым. Мин канәгать. Эпидситуация аркасында аттестатлар укучыларга имтихансыз бирелә. БДИны вузларга укырга керергә теләгән укучылар гына тапшырачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. Һәркем йылдыз була ала. Татарстанда бөтен Россия талантлар марафоны конкурсына сайлап алу туры башланды. Чарада күп балалы гаиләләрдән булганы балалар да катнаша ала. Конкурс 3 номинация буенча үткәрелә: хореография, җыр сәнгате һәм нәфис сүз. Катнашу өчен гаризаны сез үз экраннарыгызда күргән сайт аша җибәрә аласыз. Талантлар марафоны конкурсының финалы 17 ноябрьдә Дәүләт Кремль сарайында узачак. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезгә уңышлы шатнасы теләп сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Центр глазной хирургии Елабуга. Новейшее хирургическое оборудование. Операции выполняет врач высшей категории, кандидат медицинских наук, офтальмохирург с 25-летним опытом работы в ведущих клиниках Казани Алексей Расческов. Адрес Елабуга, улица Автомобилистов, 4. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот – возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06.